Егетлер, ертеге бет 23 февраль, біздіңкен нешлейбіз? Шол, нешлейбіз? Нешлейбіз. Менің елдағыша қатыным Алсуның туған күні. Оларым білен аға сюрприз жасайбыз. Сен шол болар енді. Senin bарлық эшләреңдә күңелгә ятып тора. Сиңа булган мәхәббәтем сәгатьләп артып тора. Яратамын, яратам сезгеннән. Мин бер кемдә түгел сыман, билләһи син сезменән. Яратамын, яратам сезгеннән. Мин бер кемдә түгел сыман, билләһи син сезменән. Кычаклыйсым килеп тора, килә ярсып үбәсең. Синнән башка ярты минут яшьямны күрәсең. Яратам сезгеннән. Мин бер кемдә түгел сыман, билләһи син сезменән. Яратам сезгеннән. Мин бер кемдә түгел сыман, билләһи син сезменән. Senin yandağına balkıb yaşı yalan gülkülüp. Birge yokan məxəbətdə yaşı gələ görgülüp. Yaratam sizgənən. Min bir kemdə түгел сыман, billәһi sin сезменән. Яратам сезгенән. Min bir kemdə түгел сыман, billәһi sin сезменән. Min bir kemdə түгел сыман, billәһi sin сезменән. Яратам сезгенән. Яратам сине